Изге урында иң беренче эш итеп дуга кылынды. Намаз турында эчтәлекле вәгазне Нурислам хәзрәт Газизов әзерләгән иде. Балаларыбыз аңлатыйк әле. Балаларыбыз өйрәтик әле. Һәрберегез берәр генә балага сөйләсәгез җәмәгать, үзегезнең өйдәге балага сөйләсәгез. Үзегезнең үк өйдәге балага сөйләсәгез икән, балакаем, намаз кирәк, тәһарәт кирәк, әнingә яхшы сүз сөйлә, әбиң белән яхшы аралаш, укытучыңа тыңла дип, үзебезнең үк балаларыбызга дин тәртибен өйрәтеп үткәрәбез икән. Кыямәт көнендә җәмәгать Алла Тәала каршына басып, "Я Раббым, кичә үземнең оныгыма сөйләргә тырыштым, аңлатырга тырыштым" дип аклана алабыз җәмәгать. Борынгы Кирмәнчек җире бай тарихлы территория. Биредә Сөембикә үзе дә булган дип сөйләнә. Беренче көнбатыш белән көнчыгышны тоташтыручы юлда шушы урыннан узган Ханнар зираты Изгеләр чишмәсе. Моннан меңләгән еллар элек булган вакыйгалар белән Урта Кирмән Урта гомуми белем бирү мәктәбенең тарих укытучысы, төбәк тарихчысы Ринат Хайруллин таныштыра. Тарихи урыннар монда Ханнар зираты, Кирмәнчек, аннан соң тагын бер ике зират бар бит, авылчыклар Болгарчыдан калган һәм Изгеләр чишмәсе. Менә шуларның кыскача тарихын, аларга бәйле рибаятләрне, рибаятләргә бик бай бит бу җирләр инде Сөембикә дә узган моннан. Чөнки көнбатышны көнчыгыш белән бәйләүче борынгы юл, хәзерге Чаллы Казан юлы дип әйтсәк тә, элек тә шушы конфигурация буенча узган бу юл һәм Казаннан караваннар монда чыга торган булганнар һәм билгеле рибаятлар буенча Гәрәйханның резиденциясе булган бит, аны Сөембикә дә килгән һәм Сөембикә бурнада туктап, Казанны алып калмаячагын, Иван Грозныйдан саклап калмаячагын аңлап, ул елаган җирдә күз яшьләре тамган урыннан чишмә бергән. Менә ул күз чишмәсе баталган чишмәнең килеп чыгышы бер яктан караганда риваят, икенче яктан бик дөреслеккә туры килә һәм шунда күзгә дава бирә торган шифалы үзлеге бар бу суның. Җыйны оештыручыларның берсе Акыллы хатын-кызлар оешмасының Мамадыш районы бүлекчәсе җитәкчесе Розалия Ибраһимова. Ул ел саен шушы чишмәләр яна өлкәннәр белән бергә килеп тирә-юньне тәртипкә китерә, коймаларны буе чишмәләрне чистарта. Безнең елда була торган шушы Кирмәнгә җыелуыбыз быел да менә Аллага шөкер насыйп булды. Без монда үзебезнең татар милләте белән милләтен үстерү өчен дә үзебезнең динебезне дә саклап, яклап шунда җыелабыз инде ел саен. Башка елларны килеп без аны чистарта торган идек. Быел шушы коронавирус афәт булу аркасында җыелып булмады моңарчы. Менә шушы көннәрне инде Аллага шөкер килдек, җыелдык. Узган ел җыенда авыл үзешчәннәре, фольклор коллективлар, тумышлары белән Мамадыш ягыннан булган тарихчылар һәм җырчылар катнашкан булса, пандемия быел составны кичерәйтте. Әмма планнар зурдан була, чөнки Кирмән җыены республика гына түгел, Россия күләмендә узарга тиешле фестиваль. Ул Балаково шәһәрендә узган бәйгедә дәрәҗәле урынга лаек була. Киләсе елга инде безнең җыеныбыз инде тагын да зуррак форматта үтер дип өметләнеп калабыз, чөнки бу безнең бит инде республиканский уровеньда бара торган мероприятие. Без инде моны Балаково дигән шәһәргә барып, яклап та кайттык, 3нче урынлы дәрәҗәле диплом алдык. Шуның белән бик горурланабыз. Һәм инде шуны әйтеп китәсе килә, җыенны инде без үзебез ничек булдыра алабыз, шулай аның турында сөйлибез, халыкка җиткезәбез. Шарага бәйрәм рухын югарысын фольклор коллективы өстәде. Мин югарысының мәдәният йорты директоры, югарысыннан килдек, Сүн бизәкләре фольклор этнографик коллективы җитәклим. Без монда бүген 5 кеше килдек. Узган елгы җыенда да бик актив катнашкан идек. Быелгысы да субханалла бик матур. Менә бик күп, бик кызыклы информацияләр белән таныштык, чишмәләр белән. Әлхәмдүлиллаһ, менә хәзрәтнең дә вагазын тыңладык. Бик күтәренке кәеф белән, шундый күңелләр булып, кайтып китәбез. Кирмәнчек 10-14 гасыр чигендә Мамадыш районы Урта Кирмән авылының көньяк-көнчыгышта Кирмән елгасының сул ягында калкулыкта урнашкан борынгы шәһәр. 1995-2003 елларда Кирмән шәһәре биләмәсендә 8 урында археологик тикшерү эшләре уздырылган. Бүгенге көндә күмер катыш көл, туфрактан арындырылган Кирмән каласы өлешчә торгызылган.